Хәерле кич, эфирда Саба телевидениесе һәм атна информацион тапшыруы. Бүген 14 май җомга көн һәм сезгә җиткерәсе кайбер яңалыклар турында кыскача. Кичә мөселман халкы олы бәйрәм Ураза гаетен каршы алды. Күз яшьләренә монылган җиңү районыбыз авылларында бөек җиңүнең 76 еллыгын каршы алу мизгелләре. COVID-19-га каршы вакцина ясатучылар көннән-көн арта. Әлеге һәм башка яңалыклар турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. Иң элек ул хәбәргә тукталырбыз. Бүген Сабада республика җитәкчелеге, район башлыклары, авыл хуҗалыгы белгечләре катнашында зур киңәшмә үтте. Кунаклар Саба индустриаль паркы иген авыл хуҗалыгы азык әзерлек үзәге эшчәнлекләре белән танышты. Шулай ук Сатыш авылындагы мәдрәсә музеен карады. Сәләтле балалар Саба арена спорт мәктәпләрендә булдылар. Район мәдәният йортында әзерләнгән бай күргәзмә белән кызыксынып таныштылар. Семинар киңәшмә авыл халкының хезмәт активлыгын күтәрү мәсьәләсенә багышланган иде. Аның эшендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Шулай ук киңәшмәгә Әтнә, Кукмара, Теләче, Балык бистәсе, Арча, Мамадыш, Балташ, Биектау, Саба, Лаеш, Питрәч районнары башлыклары, урынбасарлары, авыл хуҗалыгы бүлекләре җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары, хуҗалык итүнең кече формалары эшенә җаваплылар, кулланучылар берлекләре, фермерлык хуҗалыклары рәисләре чакырылды иде. Алар эшмәкәрлеккә дәүләт ярдәмнәре, авыл җирендә үз эшеңне ачу, аңа финанс ярдәмнәре, авылда яшәүчеләрнең яшәү дәрәҗәсен һәм сыйфатын күтәрүдә авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперациясе үсеше темаларына түгәрәк өстәлләр артында сөйләштеләр. Кичә 13 майда Ислам дөньясы Гыйд-эль-Фитр көне Ураза гаете бәйрәмен каршы алды. Республиканың барлык иман йортларында бәйрәм гыйбадәтләре үтте. Саба җәмигъ мәчетенә дә иртәнге сәгатьләрдән дин тотучы барлык кеше изге айның бәйрәм намазын укырга, вәгазь тыңлап күңелен сафландырырга дип килде. Бу бәйрәм Аллаһы Тәгалә каршында булган зур бурычны үтәп, төннәрен тәравих намазлары укып шәрәфләнгән бәндәләр өчен бигрәк тә шатлыклы. Чөнки алар Аллаһының әмеренә буйсынып, үз нәфесләрен ашау-эчүдән вә бөтен яман эшләрдән тыеп тордылар. Дөньяда булган һәр эшләребез өчен җавап бирәчәкбез дип ураза тотып гыйбадәтләр кылдылар. Шулай итеп Аллаһы Тәгаләгә тагы да якынайдылар. Гадәттә гает иртәнге намаз уку белән башлана. Аннары Коръән укыла. Тапшырылган гает фитр садакаларына Коръән укып дуга кылынгач, гает вагазы сөйләнеп, гает намазы укыла. Бу вакытта Аллаһның фәрештәләре җирдән күккә кадәр тезелеп, безнең гөнаһларыбызның кичерелүен сорап дуга кылып торалар. Бу көнне өйдән чыгып киткәннән алып кайтып кергәнгә кадәрге вакыт намаздан саналыр. Ходай әҗер савапларын насыйп итәр диләр. Ураза бәйрәме 3 көн дәвам итә. Иманлы кешеләр бу көннәрдә әрвахларны искә алып, алар рухына дуга багышлый, каберләрен зиярат кыла, авыру якыннарының танышларының хәлен белешә. Шулай ук бу көннәрдә тәмле исләр чыгарып, таба ашлары пешереп, туганнар, дуслар белән аралашу, бүләкләр бирешү гадәте дә бар. Бу үз чиратында үзара җылы мөнәсәбәтләрне арттыруга, туганлык, дуслык җепләрен ныгытуга сәбәп. Аллаһы Тәгалә ураза тоткан һәм үзен бар һәм бер дип йөрткән барлык бәндәләренә әҗер савапларын бирсен. Ай дәвамында ураза тотучы мөселман дин кардәшләребез авыз ачу ифтар мәҗлесләрендә дә катнашты. Аны гаиләләр дә, авыл җирлекләре үзләренең иман йортлары, мәчетләргә җыелып та үткәрде. Район күләм зур ифтар уразаның 28 көнендә 10 майда Саба аренада узды. Анда Татарстан мөфтие урынбасары Раул Хәзрәт Зөфәров, район башлыгы Рәис Миннеханов, район мөхтәсибе Айнур Хәзрәт Әхмәтов катнашты. Зур ифтарга 1000 кешегә чакыру кәгазьләре таратыла. Мәҗлескә байлар сабасыннан тыш районның һәр авылыннан да кунаклар килде. Авыз ачканчы Коръән укылды, вәгазь сөйләнде. Азан әйткәч җәмәгать белән намаз укылды. Бу елгы ифтарны оештыруга 100гә якын волонтер җәлеп ителгән. Табын иганәчеләр һәм шәхси затлардан кергән садака акчаларына әзерләнә. Зур ифтарда катнашучылар оештыру эшендә катнашкан һәркемгә ихлас рәхмәтләрен әйтеп канәгать булып таралды. Районда коронавируска каршы вакцина ясатучылар көннән-көн арта. Бүгенге көндә 1441 кеше прививка ясаткан. 811-е икенчесен дә алырга өлгергән. Авыл җирлекләре, социаль хезмәт күрсәтү оешмалары, мәдәният, медицина хезмәткәрләре, мәгариф системасында эшләүчеләр соңгы вакытта прививка ясатырга күпләп килә. Халыкка Спутник V, Эпивак корона вакциналары ясала. Саба үзәк шифаханәсенә прививка ясатырга теләүчеләр эш көннәрендә иртәнге 7 сәгать 40 минуттан 15 сәгатькә кадәр килә ала, шимбә көнне 14 сәгатькә кадәр эшлиләр. Бүгенге көндә коронавируска каршы вакцина ясату көн үзәк мәсьәлә булып тора. Һәркем үзе өчен уңайлы көнне сайлап, табиблар янына килә. Саба үзәк шифаханәсендә иртәдән кичкә кадәр вакцина ясатучыларны очратасың. Араларында төрле яшьтәге кешеләр бар. Районның социаль яклау өлкәсендә эшләүчеләрнең инде яртысыннан күбесе прививка ясаткан. Вакцинациягә ясарга бүген теләк белдердем һәм килдем. Беренче этабын без бүген үттек.
Әлбәттә, безнең өлкәбездә социаль хезмәт күрсәтү өлкәсендә бүгенге көндә 260 хезмәткәр эшли. Аларның инде бүгенге көндә 140 вакцинация ясатты. Югары Утар авылындагы балалар интернаты эшчеләре дә бердәм рәвештә вакцина ясатырга килешкәннәр. Хәйләр бигәбәт, яхшы, менә үстерәгез белән вакцинация ясарга килдек. Ясатырга. Бүгенге көндә без халыкка ике төрле вакцина ясыйбыз инде. Берсе Эпивак Корона инде, берсе Гамковид, Спутник. Авылларда яшәүчеләр безгә карап фикер йөртә. Прививкадан куркырга түгел, аңа ышанырга кирәк ди Шикши авыл җирлеге башлыгы Радик Хәйретдинов. Әлбәттә, прививка мин үзем кирәк дип саныйм. Минем тормыш иптәшем дә монда госпитальдә эшли. Инде менә башыннан башлап, инде аның барда өйдә киңәшәбез. Ул да менә үзенең фикерләрен әйтте. Мин шулай кирәк дип уйлыйм. Анда хәбәрләрне ишетеп торгач, авылларны белгәч, үзем аны кирәк дип саныйм. Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов та вакцина ясатты. Коронавирус бик начар ауру. Ул күп кенә кешеләрнең гомерләрен өзде, ауру калдырды. Шуңа күрә дә һич кенә дә икеләмичә вакцина ясатырга кирәк. Саба үзәк шифаханәсендә сезне көтеп калалар. Сез атна информацион тапшыруын карыйсыз, дәвам итәбез. 9 май күз яшьләренә чыланган, зур югалтулар аша яуланган бәйрәм. Рәхимсез сугыш туганнарыбызны, якыннарыбызны тартып алды. Безнең моны онытырга хакыбыз юк. Бөек җиңү алып килгән бәйрәмне шәмәрдәнлеләр быел 7 майда билгеләп үтте. Шәмәрдәндә бөек җиңүнең 76-нчы язы. Халык кулга чәчәкләр, шарлар тотып бәйрәм парадына ашыга. Кызганыч, җирлектә сугыш ветераннары гына калмаган. Иң кадерле кунаклар, тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балалары. Бәйрәм быел кичке якта узуы, утлар бизәлеше, зур экран белән үзенчәлекле булды. 38 труженик тылы бар безнең. Кызганычка былтыр 2 участник войны бар үлеп киттеләр инде, последнилар инде. И Шәмәрдән буенча 206 бар. Дети войны дип әйтик инде. Бу 33 елдан башлап 45 елның 9 майына кадәр алсак, шундай яшиләр әле 206 кеше. Без аларны менә бүген тәбрикләп киттек. Рәшит абый Бөек Ватан сугышы ветераны Мәхмүд Тохматуллинның бер туган энесе. Ул 93 яшендә бакыйлыкка күчте. Сугыш башланып, абыйсы фронтка киткәндә аңа 12 яшь булган. 43 елны алдылар аны. Ул Свердловска китеп укып, танкистка, шунда 43 елның күзендә сугышка киттеләр. Район халкын фронтка азату, җиңү яулап кайтучыларны каршы алу Шәмәрдән тимер юлында була. Посылкалар җибәрү, барысы да фронтка дип эшләү. Буларның берсе дә онытылырлык түгел. Кәүсәрия Заһидуллина Шәмәрдәндә 56 ел яши. Бербаш Сәрдәгәне авылыннан килен булып килә ул. Сугыш чорында ачлык күрмәдем, чабата кимәдем. Чөнки әнием Биби Камал 3 җирдә эшләде. Без исә аның уң кулы идек дип сөйли. Сугыш чорында әни белән фирмада сарык карадык. Әни армияга китте бит инде. Әни колхозларга ипи пешерде. Уставайда бергә ас пешердек. Рабочийга. Аннары нигә? Загалдернадан ослык ташыдык инде Шәмәрдәннән. Ослык ташыдык. Кырга үрәчәле чана белән тирис түктек. Шараның кульминациясы бәйрәм парады. Аның сафында лицей, икмәк кабул итү, газ үткәргечләр линия идарәсе, шифаханә, коткаручылар отряды, Татметагра, Торак коммуналь хуҗалыгы, балалар бакчалары һәм башка коллективлар ветераннарга баш иеп, горурлык хисе белән атлый. Война – это бесстрашие защитников Бреста. Это 900 дней блокад Ленинграда. Это добытая кровью и огнем победа под Сталинградом. Это подвиг героев Курской дуги. Это штурм Берлина. Это тяжелая работа тружеников тыла. Это память сердца всего народа. Халык бәйрәм барышын сәхнәдән дә, экраннан да күзәтә. Әйтерсең лә сугыш якында гына. Күңелгә үтеп керүче номерлар шул чорга алып кайтты. Җир җиләге пешкән көннәр иде. Чәчәкләрен таптап болынның күл буена алып килде немец. Хатыныңны, нәни улыңны. Кызган син балаңны, кызган.
Соңғы тапқыр айтам сөзімні. Ярқшылыққа бақшымайсың екен. Қара көмір айтам өзіңне. Тек бір сұрау. Партизандар қоя. Көрсетанда бар ұйыларын. Қатының есі кетмегіне мысқыл етіп шынды елмайды. Оның елмайуын жеңе тұрған башқа бір күш ақыры болмады. Сынығына түгіл, сулышы да, сені қатырлатқан ұлыңның көкірегіне немец ханжар қодап, қойырып алды ана қолынан. Көрәсің мұ дүния бұ дақшатыны, деген сыман башын көтеріп, көл үстінде долқын арасында әй қышқырды аққыш өртәлі. Таш болып, таш башын сызды судан. Ташның да бар бұя жүрегі, тілі болса, ол ғасырлар бұйы әрініп сөйлер еді көргенін. Сугыш үтте, бұл қалдырған яралар гына хаман яңара. Шәмәрдәнләрне, тыл хезмәтчәннәрен район башлыгы Рәис Миңнеханов тәбрикләде. Парктагы стеллага салынган чәчәкләр яу кырында ятып калганнарны искә алу, аларның батырлыгы алдында баш ию билгесе. Җиңү салюты исә батырларга мәңгелек дан символы. Икемеңдә 21 елның 8 майы Кече Кибәче авылы халкы өчендә тарихи мизгелләре белән истә калыр. Бу көнне биредә җиңүнең 76 еллыгы уңае белән стелла ачылды. Ул авыл үзәгендә мәдәният йорты ишек алдында төзелә. Теманы Раилә Галәвина дәвам итә. Сугышчан җырны Кече Кибәче авылы урамнарына таратып, мәктәп укучылары мәдәният йорты мәйданына килә. Бүген биредә зур тантана. Авылдашлар Бөек Ватан сугышында җиңүнең 76 еллыгын каршылый. Тантана дип әйтергә дә тулы җирлек бар. Кече Кибәчелеләр яу кырында илебез азатлыгы өчен көрәшкән улларын искә алып, һәйкәл, стелла төзетә. Аның ал тасмаларын район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов белән бергә балалар кисте. Афарин, шушындай монумент булу. Без моны официаль рәвештә, рәсми рәвештә хәзер ачтык. Һәм инде монда юл өзелмәсен иде. Һәр вакыт килеп, корбаннарыбызга баш иеп, дуга укып китә торган традициягә кертсәгез, бик күркәм булыр иде. Барыбызны да бөек җиңү көне белән. Сугыш Кече Кибәче авылында яшәүче һәр гаиләнең ишеген шакый. 80 ир ат кулына корал алып көрәшкә күтәрелә. Ни кызганыч, аларның 47се мәңгелеккә шунда ятып кала. 33-нә туган якларга исән имин кайту насыйп була. Бу батырларда бүгенге көндә безнең арабызда юк инде. Исемнәре менә шушы мәрмәр ташка уелып язылган. Авыл халкы илебез азатлыгы өчен көрәшкән улларының исемен һәйкәл итеп мәңгеләштерә. Biz моны уйладык, шушы үзара салым акчасына эшләргә дип инде, һәм шулай ук республика тарафыннан да акча шулай ук бирелде. Моны төзү инде безнең Саба РСУ төзелеш оешмасы, аның җитәкчесе Ришат Ринатович. Шулай итеп менә узган ел без бу һәйкәлне төзи башладык. Һәм инде әзгә генә сузылды. Пандемия елы булгандыктан инде ачу тантанасы дип әйтгәндә, һәм менә бу ел инде без аны ачырга булдык. Һәйкәл инде күреп торасыз, бик матур барлыкка килде. Шулай анда сугышта һәлак булганнарда кертелгән, сугыштан исән кайтып үлгәннәрдән кертелгән, һәм шулай ук такта куелды, тыл ветераннарына да инде куелды. Бөек җиңү бәйрәме безне берләштерә, бу безнең иң олуг бәйрәм. Тантанага килгән кунаклар котлауларны шулай башлады. Авыл имамы Миннегали Шәвәлиев, район хәрби комиссариаты җитәкчесе Фәниз Закиров, Саба җәмгыятенең сатыш филиалы җитәкчесе Фәргат Сәүбанов, район мәдәният бүлеге башлыгы Рөстәм Захидуллин һәр кайсы сүз алып, ихлас теләкләрен әйтте.
Сугыш чоры техникалары парадын оештыруда Рифкат Шафиков алдыңгы сафта. Кеше кибәче аның әнисенең туган авылы. Яшьлек хатирәләренең иң якты мизгелләре биредә саклана. Техникаларны әзерләгәндә ул шушы асылны ачып сала. Мотоцикллар да шул чордан 1955 елгысы иң алдан бара. ГАЗ-51, ГАЗ-52 машиналары да тарихи экспонат. Алар 1965 елда җитештерелгән. Бу техникалар Рифкат абыйның музейын тулыландыра. Сугыш безнең гаиләгә бик зур кайгы хәсрәт китерде инде ул. Безне ятимлектә үстерде. Сугышның беренче көннән үк безне әтине сугышка алып китәләр. Ул бик каты яраланып госпитальләрдә ята. Әсирлеккә төшә һәм 44 елны сугышка яраксыз булып авылга кайтып, шул тән җәрәхәтләреннән 55 елны безне 7 баланы ташлап китеп бара. Без үз кулыбыз белән төзибез гүзәл тормыш. Без тыныч ил төзүчеләр. Кирәкми безгә сугыш. День Победы! День Победы! День Победы! Һәйкәл каршында мәдәният йорты хезмәткәрләре укучылар белән бергәләп инсценировкалы чыгышлар ясадылар. Сугышчан җыр, биюләр башкардылар. Яшь буын бу сугышның фаҗигасын, авылдашларының батырлыгын белергә тиеш. Менә шушындый һәйкәлләр тарихны онытырга юл куймый. Бу бик күптән көтеп алынган зур тантана. Авылыбыз халкы исеменнән, тыл ветераннары исеменнән бик зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә бу эшне башкарган кешеләргә. Һәйкәл ул мәңгелек дан урыны. Биредә хәтер җиле улый. Биредә сугышта ятим калганнарның күз тамчысы. Ләкин ул мәңгелек истәлек. Аннан җил исе, аннан кан исе, аннан дәһшәт исе килә. Ләкин бүгенге аяз көнебез өчен, биргән бәхетле көнебез өчен без сугыш ветераннарыбызга һәм тыл ветераннарыбызга чиксез рәхмәтлебез. Хәтер ул мәңгелек. Кеше кибәче авыл җирлеге 3 авылны берләштерә. Алардан барысы 417 кеше сугышка китә. Бары тик 175-нә генә туган якларга исән кайту насыйп була. Төбәк авылындагы мөритүче Хаҗи Әхмәт Әлмиев бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән Бөек Ватан сугышы ветераны. Ул районның иң өлкән кешесе дә. 1 майда 101 яшен тутырды. Бүген өендә район җитәкчелеген кабул итте. Салам алейкум. Никәлләрен. Бер килешме? Сәлам Хаҗи абый. Рәгъләй сәмсез. Менә нәрләр сатабайшым. Хаҗи Әхмәт абый сугыш хатирәләрен сөйли алмый инде хәзер. Сәламәтлеге соңгы елларда шактый какшый. Инсульт кичергәннән соң сөйләшүдә авыр бирелә. Алай да рәхмәт әйтер көч тапты үзендә. Рәхмәт. Шулай дурлаган өчен рәхмәт сезгә. Инде без үткән өмерләр артта калдылар. Кабатланмасыннар. Амин. Исән-сау. Рәхмәт яме. Яшәргә язсын. Без Хаҗи Әхмәт абыйның үзенә дә рәхмәт сүзләрен әйтеп, исәнлек теләп саубулаштык. Җиңүнең 76-нчы җиңү язын районыбызда 4 сугыш ветераны каршы алды. Матур, сәламәт буласын килсә, йөгер. Бу сүзнең асылын халык мәктәп яшеннән үк аңлап үсә. Районда йөгерү сезоны ачылды. Ямле Сабай яр буенда узган ярышта барлыгы 80 спортчы катнашты. Чираттагы сюжет шул хакта. Районда үтүче төрле спорт чаралары сәламәт буын тәрбияләүдә мөһим роль уйный. Бөек җиңүнең 76 еллыгына багышлап уздырылган йөгерү ярышы да яшьләрне бергә җыйды. Йөгерү хәрәкәте Сабай районында елдан ел йөгерүчеләр, йөгерү хәрәкәтендә катнашучылар орда. Менә беренче, икенче май көннәрендә Казан марафоны булды. Анда да безнең район вәкилләре тырышып, зур көч куеп, төрле дистанцияларны үттеләр. 42 километр марафон дистанциясын үтүчеләр булды. 21 километр дистанцияны үтүчеләр булды. Һәм башка дистанцияларны үтүчеләр булды. Инде барыгызында менә шундый үзегезнең тормышта җиңү яулау белән тәбрик итәрем. Даста, внимание ваш!
Иң элек старт кече яшьтәге мәктәп укучыларына бирелде. Көндәшлекләре көчле, балачакта һәркемнең беренче буласы килә. Йөгерергә килер алдыннан шактый шөгыльләнгәннәр. Төбәк авылыннан Абыйлы Энеле Исмәгыйлевлар икесе дә призлы урынны алды. Чаңгы ярышларында йөгерүләрдә, көрәштән беренче, икенче, өченче урыннарны һәрдаим алып торалар. Бүтән ата-аналарга да әйтәсем килә, балаларны спорт белән 62 шөгыльләндерергә кирәк. Икенче класска кадәр мин урын ала алмаган идем. Өченче, дүртенче класска кадәр мин урыннар ала башладым. Һәм минем әйтәсем килә, гел шулай әйбәтләп урыннар ала алмаган. Мин Татарстанда беренче урын алдым көрәш буенча, биатлоннан өченче, йөгерүдән өченче урын. Бүгендәге менә өченче урын алдым. Ошадымы соңында йөгерү? Миңа үземә йөгерү бик ошады. Җил кумачау итмәдеме? Юк. Җилгә каршы йөгерү юк. Туганнар Азат Валиуллин белән Ләйлә Мөхәммәтшина призерлар булды. Аларның һәр көне спорт, йөгерү, күнегүләр ясау белән башланып китә. Финиш сызыгына беренче булып килгән Ләйләнең бу чираттагы җиңүе. 3нче класстан шөгыльләнә башладым йөгерү белән. Шулай күп йөгереп урыннар ала башладым. Призлар. Шулай. Менә йөгерү нәрсә бирә сиңа? Ну, у меня удовольствие бирә. Яратам йөгерергә. Бу безнең йөгерү инде безнең образ жизни инде рус әйткәндә без үзебезнең команда белән, кызлар белән, егетләр белән йөгерәбез. Мөмкинлекләр булганда ярышларга чыгабыз. Безнең район обеспечить тора машина белән, юллар белән дигәндә акчасын бирә. Так что барлык условиялар әзер, бар. Үзебездән генә тора йөгерәбез, удовольствие алабыз. Ярышта барлыгы 46лап кеше призлы урынны яулады. Аларга мактау грамотасы, акчалата бүләкләр тапшырылды. Йөгерүнең файдасы һәм яхшы яклары бәхәсләшергә урын калдырмый. Аның өчен спортзал ниндидер җайланма да кирәк түгел. Иң мөһиме теләк булу. Бәйрәм ялларының тагын бер спорт чарасы Олимп стадионында узган футбол уеннары булды. 6 май көнне сезонны ачу тантанасы белән ярышлар башланып та китте. 3 көн рәттән Саба стадионында 13 кешедән торган Кукмара, Биектау, Теләче, Саба районы командалары көч сынашты. Беренче ярышлар Төньяк регионнар кубогына 2008-2009 елгы яшүсмерләр арасында үтте. Уен нәтиҗәләре буенча 3нче урынны Биектау командасы алды. Кукмаралылар 2нче урында, беренче призлы урынны Байлар Сабасы командасы яулады. Икенче көн ярышлар 2010-2011 елгы футболчылар арасында узды. Кукмаралылар 3нче урынны алды. 2дә Питрәш, беренче урында Теләче районы командасы. Җиңүчеләргә грамота, акчалата бүләкләр тапшырылды. Июнь башында футболчылар Олимп стадионында кече шәһәрләр һәм районнар арасында Татарстан Республикасы беренчелегенә дәгъва кылачак. Бу көннәрдә тренировкалар үтә. Бәйрәм көннәрендә Саба Арена спорт мәктәбендә Россия Милли бадминтон федерациясе кубогына ярышлар булып узды. Ул Татарстанда бадминтон федерациясе оешуга 10 ел тулу уңаеннан оештырылды. Алдагы сюжет. 6 майдан 9 майга кадәр Байлар Сабасында бадминтон буенча Россия кубогына ярышлар булып узды. Мәскәү, Санкт-Петербург, Приморье, Пермь өлкәсе, Башкортстан Республикасы, Чиләбе, Воронеж, Омск һәм башка төбәкләрдән барысы 143 спортчы катнашты. Ә Татарстандан Казан, Алексеевский, Тәтеш, Саба, Түбән Кама, Аксубай районы спортчылары яклады. Мин Штуганнан 8 ел инде бадминтон уйныйм. 5 ел элек Казанга күчендем. Беренче тренерым физкультура укытучысы иде, Айдар Элдарович Марданов. Аннан соң мине Саба сборныйына алдылар. Оля Иваченко дигән тренерда тренироваться иттем. Аннан соң Медведев Виктор Александрович та, хәзер Игорь Борисовичта тренироваться итәм Казанда. Спорт академиясында укыйм, 2нче курста. Регина үз алдына зур максатлар куеп яши. Ул Россиядә үткәрелгән ярышларда финалга чыкмыйча калмый. Монда әле бит үзең өчен генә түгел, парлы ярышта иптәшең өчен дә борчылырга кирәк. Одиночка белән парадан бернәрсә көтмим. Микста дүртлеккә керәсе иде. Саба Арена спорт мәктәбендә үткән бадминтон ярышларына килүчеләр Сабада спортка карашның югарылыгына зур бәя бирделәр. Кубок России – одно из крупнейших соревнований, из важнейших соревнований в России. Один из первых турниров, который проходит после пандемии, он проходит именно здесь, в Богатых Сабах. И это место, наверное, очень не случайно.
Не случайно потому, что, во-первых, десятилетие Федерации бадминтона Татарстана. Для нас эта федерация одна из ключевых локомотивов, которая двигает весь российский бадминтон. Это федерация, на которой мы отрабатывали все новые шаги, которые есть, новые темы, которые есть в бадминтоне. Это и школьный бадминтон, это и сельский бадминтон, это мы смотрели, развивали программы бадминтон и зрения. И именно здесь, в Татарстане, благодаря этому всему, шло продвижение этих хороших программ, отрабатывалось здесь на местах. И, на мой взгляд, за этим будет будущее. Это самое перспективное направление. Потому что вот все то, что происходит сейчас у нас в области, здесь, в Татарстане, это, на мой взгляд, за этим будет будущее. И поэтому Кубок России проходит в Богатых Собах. В том месте, где есть шикарный специализированный зал. И такой специализированный зал есть не в каждом большом городе. И мы очень рады, что этому уделяет внимание и президент республики, и Раис Нургалиевич, который сам лично своим примером показывал, как это все нужно делать. Ну, то есть это, я думаю, наверное, один из важнейших моментов, когда руководитель берет и личным примером показывает. Я думаю, это самая лучшая пропаганда и самое лучшее продвижение вида спорта. Поэтому в последнее время мы видим много интересных и хороших имен вообще в целом в нашем российском бадминтоне из Татарстана. Соба Арена спорт мәктәбендә Россиянең иң көчле бадминтончылары көч сынашты. Ир-егетләр арасында Мәскәүдән Георгий Карпов, хатын-кызлар арасында Татарстаннан Евгения Касетская, ир-атлар арасындагы парлы уенда Мәскәүдән Константин Абрамов белән Башкортстаннан Родион Алимов, хатын-кызлар арасында парлы уенда Татарстаннан Евгения Касетская белән Башкортстаннан Алина Давлетова җиңүгә ирештеләр. Дөрестән зур дәрәҗә Россиянең бер кубок ярышы уза безнең бадминтон буенча шушы районыбызда. Моның артында зур хезмәт. Бу беренчедән хезмәт үзебезнең бөтен райондагы хезмәт эшләүчеләрне, шул ук вакытта республика буенча безнең спортка караш шундый яхшы булу аркасында һәм инде җиһазландыру, төзелеш алып барулар безнең кайсы районнан алма шушындый дәрәҗәле бүгенге көндә биналарыбыз, бассейн алсаң да, без сарайларын алсаң да, шул ук вакытта мондый залларны алсаң да, инде республикада дөрестән дә безнең шушы дәрәҗәле ярышта уздырылык бинабыз бар, һәм инде менә ул уза, ул безнең Казаныбызда дөрестән дә шуның өчен генә дип эшләнгән бинабыз да бар. Мин уйлыйм, киләчәктә менә ул безнең шундый ук яхшы залларыбыз бар. Зәндольскида ремонтладылар, бигылы зал, шул ук вакытта Елабугада да. Мин уйлыйм, киләчәктә дә шундый зур ярышларыбыз ул безнең бөтен районнарыбызда уза. Бадминтон буенча да безнең районыбызда узу ул күпмедер үзебезнең киләчәк буынны шушы бадминтонга тарту дип әйтергә кирәк. Аның артында тазалык, исәнлек, саулык. Татарстанда бадминтон федерациясе барлыкка килүгә 10 еллык уңаеннан оештырылган бу чарадан һәркем зур канәгатьләнү белән таралды. 7-8 май көннәрендә Соба Арена спорт мәктәбе даун синдромлы кешеләр өчен өстәл теннисы буенча Татарстан Республикасы беренче ачык ярышларын кабул итте. Бу спорт чарасында Якутия, Татарстан, Чувашстан, Новосибирск, Тула, Воронеж, Мәскәү, Самар өлкәләреннән килгән уенчылар катнашты. Сәламәтлекләрендә тайпылышлары булса да, спортчылар өчен мәгънәсендә зур әзерлек белән килгән һәм үз командасы өчен зур энтузиазм белән көч сынашты. Хатын-кызлар һәм ир-атлар разрядларында чемпионат һәм беренчелек җиңүчеләре арасында суперкубок матчында абсолют җиңүче булып, Бойлар Сабасыннан Кояш кызы Ләйсән Зарипова танылды. Ир-атлар арасында җиңүгә Тула шәһәреннән килгән спортчы Дмитрий Зуев иреште. Шулай ук Новосибирск өлкәсеннән Светлана Мөхәммәтшина һәм Соба Арена спорт мәктәбендә шөгыльләнүче Айдар Идрисов үз категорияләрендә беренче урын алдылар. Җиңүче һәм призерларга диплом, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Ярышларның икенче көнендә Россия өстәл теннисы җыелма командасы өлкән тренеры Александр Хоров җитәкчелегендә мастер-класста оештырылды.
Бүгенге менә шулар, иртәгә халыкара гаилә көне билгеләп үтелә. Гаиләләрегездә һәр вакыт иминлек, тынычлык тантана итсен. Сез Сабадлы куннары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Борчыган сораулар, проблемалар булса, алар турында Сабадлы куннары телевидениесына мөрәҗәгать итә аласыз. Белешмәләр өчен телефон номерларын сез хәзер экраннарда күрәсез. Әгәр дә атны информацион тапшыруын карый алмый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карарга мөмкин. Хәзер реклама, аннан соң җырлы бүләк тапшыруын карарга була. Яраткан илебездә һәр кайсыбыз тыныч, яхшы, мул тормышта, туган телебездә иркен аралашып яшик.